Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah subhanahu wa ta'ala Adem balasın kişini balçıktan barlıkka getirdi. Yani biz kayandır, nindidir maymunlardan ya bulmasa başka şunday bir zatlardan kilip çıkkan tügül. Allah'ı Teala muhtaram kardeşler bizni barlıkka getirdi, yasadı, nindidir bir maksat bilen. Ул гына түгел, Аллаһ Тәгалә безгә бик зур потенциал көч салды. Һәм кеше тора ике өлештән, рухи һәм тән өлештән. Әлбәттә инде шушы рухы да, аның тәне дә икесе дә сәламәт булырга тиеш. Сәламәт тәндә сәламәт җан булганда сәламәт тән, булар икесе дә бик тыгыз бәйле. Ләкин рухи яктан күп кешеләр үзләренә мәсәлән табалар, динне савыктыру өчен başka yollarını izlep karılar. Әмма тән ягыннан да кеше булырга тиеш сәламәт. Сәламәт булсын өчен кеше, әлбәттә аңа бик мөһим дөрес итеп тукланырга. Әгәр дә ул дөрес ашамаса, ичмәсә, дөрес ризык ашамаса, дөрес рәвештә моны эшләмәсә, аның инде тәне авыру була. Тән авыру булган хәлдә, мөхтәрәм кардәшләр, җан да авырый башлый. Хәтта бит Гомар радиллаһу анһу да әйтә: Симезлек ди, ул бу дөньяда ялкаулык ди, кабердә сасы исти. Ягъни кешенең тәне хәтта мәсәлән симез генә булып китә икән, артык авырлы икән, ул хәтта мөхтәрәм кардәшләр аның үзен тотышына, аның инде хәленә, ялкаулыгына, актив булуына, шулай ук аның рухының сәламәтлегенә тәэсир итә дип әйтергә кирәк. Шуның өчен дә ислам дине кешенең токланышына бик зур игътибар итә. Әлбәттә без беләбез, мөселман кешесе бары тик халал ризыкны ашарга тиеш. Әмма шушы халал ризыкны да ул әле шикле рәвештә ашарга тиеш. Белгеле бер күләмдә ашарга тиеш. Ләкин без бит кешеләр. Кеше булганлыктан үз-үзебезне качакта тыя алмыйбыз. Токланганыбызны сизмибез. Яки ризык бик тәмле булса, кешеләре бик әйбәт булса, урыны бик рәхәт булса, biz инде күбрәк тә ашап җибәрергә мөмкинбез. Аллаһка шөкер, хәзер ризык күп. Монда үзеңне туктатмасаң, туктамаска була, көне буена, сутка буена тукланырга, ашарга мөмкин. Менә шунда, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бик матур бер киңәш бирә. Ул әйтә: "Мин бер вакытта да сиялеп ашамыйм" ди. Ягъни сиялгән килеш ашамыйм ди. Кырынмы, артынамы, я булмаса яткан килешме ул шулай бит. Сиялеп, терәлеп ашамыйм ди. Менә бәлки сезнең игътибар иткәнегез бардыр. Әйтик, мәсәлән, җәйлеп утырып ашаганнан соң баскач авырлык сизәсез. Турайып булмый. Иш шуның кадәр тулган, турайып булмый. Утыргач сизелми. Ни өчен? Чөнки сиялгән хәлдә ризык күп керә. Ярым яткан хәлдә, мәсәлән, караватта ашап яткан кешеләр, я булмаса инде җәйлеп ашаган кешеләр, алар мөхтәрәм карашлар күп ашый торган булалар. Менә шуңа күрә дә ашаган вакытта сиялмәү бик мөһим икән. Әйтик, мәсәлән, утырасың. Утырган вакытта бераз бикләнебрәк утырсаң, алга таба бик файдалы. Чөнки ашказан кысыла, һәм син инде күп ашый алмыйсың. Син үзеңне туйган дип хис итәсең, чынлыкта исә синең ашказаныңда бераз әле буш урын кала. Һәм инде басканнан соң син үзеңне шулай ук бик җайлы хис итәчәксең. Дөресен генә әйткәндә бит, мөхтәрәм кардәшләр, безгә ризык аның кадәр күп кирәк түгел хәзерге вакытта. Нишләп соң кеше тазара менә? Чөнки ашаган ризыгын ул кулланмый, эшкәртми. Безнең аның кадәр хәрәкәт юк. Без хәзер бик актив рәвештә шулай бит эшләмибез дә. Шуңа күрә дә ризыгыбызны әзрәк чамалап ашасак, безгә хәерлерәк, файдалырак. Ул безнең мөхтәрәм кардәшләр кәефе безгә дә файда китерә. Менә хәзер телевидениедан күрергә мөмкин су, йогурт рекламалары, яхшы кәеф бүләк итә сезгә дип. Яхшы кәефне бүләк итә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы ризыгыбызның чамалы булуы. Һәм шундук үзебезнең кәеф күтәрелгәнен, активлыгыбыз артканын сизәрбез. Ул гына түгел, хәтеребез яхшыра. Әйе. Әбу Ханифа әйтә рахимаһуллаһ, әгәр дә сез бер нәрсәне аңламасагыз яки истә калдыра алмасагыз, ашамагыз ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, күргәнебезчә, аның нинди зур бер файдасы. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә безгә дөрес итеп
токланырга һәм яхшы кайф белән, сәламәт тән белән яшәргә насыйп итсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.